Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар җыр сәнгатендә Сөмбел Кыямова шактый таныш исем. Яшьлеге, шибәрлеге, вокаль мөмкинлекләре белән аерылып торган Сөмбелне рәсми чараларда да, консерваторияның җитди концертларында да еш күрәбез. Инде аңлагансыздыр, бездә бүген кунакта халыкара конкурслар лауреаты, талантлы җырчы Сөмбел Кыямова. Хәерле көн, Сөмбел, исәнмесез? Исәнмесез, Гөлүсә. Ничек кәефләрегез? Бик яхшы. Болай булгач бик әйбәт, сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Бик шат. Менә бит, Сөмбел әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Ул инде әлбәттә сезнең хакта иҗатыгыз турында булыр. Бергәләп карыйк. Студиябезнең бүгенге кунагы яшь җырчы, күп санлы халыкара бәйгеләр лауреаты, алтын тавыш иясе Сөмбел Кыямова. Сөмбел Салих Сайдашев исемендәге Түбән Кама музыка көллиятен, Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясенең вокал сәнгате бүлеген тамамлаган. Остазы, галим, Россиянең халык артисты Зилә Сыңгатуллина. Бүгенгесе көндә Сөмбел консерваториядә вокал укытучысы, биредә үк опера студиясендә солист сыйфатында чыгыш ясый. Сөмбел Кыямова халыкара Рахманинов исемендәге җыр бәйгесенең 2нче дәрәҗә лауреаты. Халыкара Viva Music бәйгесенең 1нче премиясе, Россия күләм рус музыкасы шедеврлары бәйгесендә дә 1нче урынны яулаган. Яшь җырчының зауыгы, искиткеч башкаруы, күңелләрне тетрәндерерлек тавышы тамашачы күңелендә үз урынын тапты. Чыннан да студиябезнең кунагы үз юлы, үз юнәлеше булган үзенчәлекле тавышлы Сөмбел Кыямова. Сөмбел, менә иҗат юлыгызның башына әйләнеп кайтсак, сезнең бала чагыгызга әйләнеп кайтсак, сәхнәгә беренче адымнарыгызны хәтерлисезме? Минем сәхнәгә беренче тапкыр чыгуым ул 5 яшьтә булган иде. Ул чагында мин балалар бакчасына йөри идем әле. Без 4 бала бергә чыгып, зур сәхнәдә чыгыш ясадык. Матур бүләкләр бирделәр. Шул истән чыкмый минем. Фильм миңа алт өстә фил биргәннәр иде. Менә шул сезне канатландырып җибәргәндер дә инде, әйме? Минем әни дә җырларга бик ярата, аның күңеле шундый нечкә күңелле кеше ул мине җырларга өйрәтте. Минем әнием, иң беренче укытучым ул минем әни. Хәзер дә ул миңа гөлтерәк булып тора, мин аннан гел киңәшләр сорыйм. Бу ничек, теге ничек, шундый. Менә беренче тапкыр зур сәхнәгә чыгуыгызны хәтерлисезме? Мин бик күп конкурсларда катнаша идем, кечкенә чагында. Чаллыда Созвездие йолдызлык дигән конкурс булган иде. Шунда мин чыгыш ясадым. Энергетик концертлар залында булган иде. Ул минем өчен бик зур сәхнә иде инде ул чагында. Чөнки мәктәптә мин җырлыйдым һәрбер ни сайын. Чаралар сайын, һәрбер чаралар сайын җырлыйдым. Бу конкурс инде минем өчен бик зур вакыйга булган иде. Анда мин җиңдем. Аннан соң Казанга үттем. Казанда да инде Уникслар залында булган иде. Ансы да бик зур зал бит инде. Менә шул. Аннан соң инде консерватория чоры башланып киткәндер, шулай бит, укуны тәмамлаганнан соң. Аңынча әле мин Нижнекамский Түбән Кама музыка көллиятендә укыдым. Анда мин камерный оркестрның солисткасы булып торган идем. Анда бик күп концертлар җырладым. Анда да зур сәхнәләр бар. Аннан соң инде консерваториягә укырга кирдем әйе. И шуннан соң башланды. Сезнең остазыгыз Зилә Сыңгатуллина, шулай бит? Менә аның нинди сүзләре, бәлки инде ниндидер киңәшләре сезнең өчен аеруча да кадерле булды? Зилә Сыңгатуллина ул җырчыларны, студентларны үзгәртми. Алар нинди бар, менә шундый иттереп, аларны укыта, аларны сәхнәгә чыгара. Үзеңнең табигыйлыгыңны саклап калып, сәхнәгә чыгарга кирәк дип киңәш итә ул бөтен студентына да. Менә Сөмбел, бүгенге көндә сез үзегез консерваториядә студентларны укытасыз, шулай бит? Менә үзегезнең тәҗрибәгездән, шул вакытта белемнәрегездән чыгып, төп басымны нәрсәгә ясыйсыз? Мин дә төп басымны шул табигыйлеккә ясыйм.
жырлаганда да, менә ул сулыш алганда да бөтенесе шундый эстетичный булырга тиеш дип. Чын булырга тиеш, әйме? Чын Ихлас? булырга, ихлас булырга тиеш, әйе. Минем өчен иң мөһиме менә шулай бер. Менә аннан соң тагын шундый сорауда биреп бетәсем килә. Бүгенге көндә бик күп яшьләребез эстрадага тартыла, шулай бит. Һәм инде беркем өчен дә сер түгелдер, әлеге юнәлештә танылуы да күпкә җиңелрәк. Менә сезне дә бу әйбер кызыктырмыймы? Юк, бик кызыктырмый бу әйбер. Мин үземнең урында дип уйлыйм. Миңа ошый, үземнең сәнгатем, җырлаган җырларым бөтенесе дә миңа ошый. Шуңа күрә ничек бар шулай? Аңлашылды фикрегез. Аннан соң бит әле менә җырчы булу ул инде чыннан да зур хезмәт дип әйтергә кирәк, чөнки һәр вакыт үсештә булырга кирәк, белемнәрне ныгытырга кирәк, шулай бит. Менә бу юнәлештә нинди эшләр алып барасыз? Әле бит менә бу тавышны сакларга да кирәк. Сакларга кирәк, әйе. Ял итәргә кирәк. Беренче чиратта, Әйе, гаиләң дә сине аңларга тиеш. Син җырчы булгач, синең особый режим булырга тиеш. Бит инде. Күп әйберне ашарга ярамый безгә. Тавышны саклар өчен связкалар безнең гел чиста булырга тиеш, саф булырга тиеш. Менә мин әйтеп узган идем, конкурсларда күп катнаштым дип элек. Хәзер бик күп катнашмыйм инде, чөнки бүтән проектлар күп. Конкурслар вокалистны үстерүдә бик зур, мөһим. Анда тавышны да чарлыйсың, үзеңне сәхнәдә тотышыңны да күп куркулар юкка чыга. Һәм ул конкурсларда бик күп мастер-класслар була бит инде. Бер-береңне тыңлыйсың, шулай итеп тә үсәсең. Хәзер менә мин интернет челтәрләреннән күп карарга тырышам мастер-классларны, төрле җырчыларны, җырчылар турында китаплар укырга яратам. Чөнки алар үзләренең үсешләрен, творческий путь, иҗат юлларын анда язалар һәм ниләрдә рекомендациялар да бирәләр. Киңәшләр бирәләр, әйе. Тагын нәрсә әйтәсем килә. Хәзер менә студентлар белән без тоже конкурсларда катнашабыз. Анда да тыңлыйсың, башка укытучылар анда мастер-класслар да күрсәтә. Иң мөһиме шул мастер-класслардыр дип уйлыйм инде мин. Һәм техника турында вокальный китаплар укырга. Менә опера юнәлешендә эшләүче артистлар өчен гел үсештә булу ул инде аеруча да мөһимдер, шулай бит Сөмбел? Әйе, без бит инде опера җырчылары булгач, безгә иң мөһиме менә су дыхание дип әйтәбез инде. Без вокальное дыхание безнең булырга тиеш. Ул вокальное дыхание булмаса, безнең җырыбыз да качественный булмый. Шуңа күрә менә көн саен менә шул күнегүләр ясарга кирәк. Менә шундый проблеманы да әйтеп үтәргә кирәктер миңа калса. Опера бит инде ул югары сәнгать дип әйтәбез, тик шулай да аны аңлап бетермәүчеләр дә бар. Менә бүгенге тапшыруга әзерләнгәндә дә сезнең хакта мәкаләләрегезне дә укып чыккан идем, һәм сез анда мондый сүзләр әйткәнсез. Татарда зәвыклы тамашачы күп дип ышанам. Бәлки алар уянып җитмәгәннәрдер дигәнсез. Менә ничек уятырга соң аларны? Менә зәвыклы җырчыларны күбрәк чакырсалар, алар чагыштырып карап, үзләренең күңеленә ята торган җырчыларны табырлар иде һәм сәнгатьне дә шулай ук ярата башларлар. Без артистлар үзебез тамашачыны үстерергә тиеш дип уйлыйм мин. Операларга килгәндә, менә опера театрына барыр алдыннан, опера театрына күп йөриләр кешеләр, анда билетлар юк. Анда барыр алдыннан операны башта өйрәнергә кирәк инде ансы. Димәк, әзер булып барырга кирәк. Әзер булып барырга кирәк. Булай гына барып, бер нәрсәдә аңламыйсың ансы чынлап та. Аңлашылды фикерегез. Инде сезнең репертуарыгыз хакында да сөйләшеп үтик әле. Менә мин мәсәлән шуңа игътибар иттем. Сез ничектер һәр вакыт сирәк ишетелә торган һәм шул вакытта катлаулы әсәрләргә алынасыз кебек. Әйе, дөрес, мин сирәк ишетелә торган җырларны сайларга тырышам, чөнки
гел кабатланып булмый бит инде. И ул сирәк ишетелә торган җырларны башка кешеләргә дә тыңлатасы килә, чөнки алар матур. Менә шул. Нәрсә? Аннан соң менә социаль челтәрләрегездә шундый бер мәгълүматкә табылдым. Югалма җыры минем өчен иң кадерле җырларның берсе дип әйткәнсез. Менә бу нәрсәгә бәйле икән? Менә 17нче елда Гүзәл Сагыйтова белән Калиб бер ишек дигән спектакль оештырган иде. Шул ишек спектакленә Миләүшә Хәйруллина югалма җырын язды да миңа тәкъдим итте. Шул югалма җырын җырлаганнан соң анда Идел Кыямов та катнаша иде. Бүгенге көндә сезнең тормыш иптәшегез булды, ирегез. Шунда без Идел Кыямов белән танышып киттек тә, аннан соң бергә булдык менә шул. Шуңа күрә ул җыр минем өчен бик кадерле. Ул җыр безне кавыштырды. Менә гаиләгезгә дә кагылып үтик инде, каршы булмасагыз. Сез чыннан да атаклы дип әйтик, затлы гаиләләрнең берсендә, Кыямовлар гаиләсендә килен. Шулай бит, менә аерым бер җаваплылык тоясызмы бу очракта? Әйе, бик җаваплылык тоям үземдә. Анда бит инде шундый укымылчылы филологлар, журналистлар гаиләсенә эләктем. Безне күрә бер җаваплылык, шулай бит? Җаваплылык, әйе. Ләкин инде бу миңа калса сезнең үсешегезгә дә бик нык ярдәм итә торгандыр. Ярдәм итә, әйе. Мин аларга бик зур, бик рәхмәтле шуның өчен. Менә Калиб турында сөйләшеп үттек. Калибнең бер проекты ул да булса безнең җыр лабораториясе, шулай бит. Әлеге проектта инде сез дә катнашып киләсез. Безнең бу хакта сюжетыбыз да бар. Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. Быел Калиб яңа буын җыены 10 еллык юбилейын билгеләп уза. Хәзергесе вакытта Калиб безнең җыр проекты белән дәвам итә. Биредә бер төркем җырчы, композитор һәм шагыйрьләр, шул исәптән студия безнең бүгенге кунагы да яңа татар җырларын иҗат итү белән мәшгуль. Яшьләрне бер-берсе белән оештыру, таныштыру һәм инде яңа ниндидер иҗади әсәрләрне тудыруга әйдәү. Һәм безнең җыр ул максатчан шушы бурычларны куйды һәм әлбәттә инде менә без анализлагач шушы 2 ел эчендә бик күп концертларда шушы җырлар яңгырый, ишетелә һәм алар кирәк, алар чыннан да тамашачысын тапты. Быел безнең җыр иҗат лабораториясе кысаларында 16 өр яңа җыр дөнья күрәчәк. Киләсе елның язында ниятләнгән гала концертта алар яңгырар дип көтелә. Җырчыларыбыз башта шубага салып инде шагыйрьләрне сайлап ала. Аннары шагыйрьләр композиторларны сайлый. Шулай безнең инде бер команда туплана. Алар 16 булачак бу проектта быелгы сезонда. Һәм инде композиторлар учратында шушы шубага форматы белән бәйтик инде сайлап алалар җырның булачак җырның форматын һәм жанрын, формасын дип әйтик инде. Проектка быел Казан шәһәре мэриясе да теләктәшлек күрсәтә. Без әлеге проекттан соң чыннан да бик тыгыз элемтәдә бергәләшеп иҗат итә башладык. Проекттан соң да безнең танылган, популярлашкан җырларыбыз бик күп туды. Быел да мин нәкъ шул максат белән әлеге проектка килдем. Бөтен кеше дулкынланып нәкъ менә шул жанр төрлелеген, нинди жанр шубагада эләгәчәген дулкынланып көтәм. Чөнки әгәр дә син гомерендә бер тапкырда иҗат итмәгән жанр сиңа эләксә, бу шулай ук комфорт зонасыннан чыгу булачак һәм үзеңне яңа жанрларда сынап карау булачак инде. Без исә үз чиратыбызда катнашучыларга уңышлар, илһам чыганагы теләп, гала концертта күрешүне өмет итеп калабыз. Менә бит, эшнең иң кызган вакыты башланган дип аңладым. Әйе. Менә безнең малай шубага салырга булышты бит. Әйе, шул менә ул да иҗатка тартыла булай. Аяк кая китсен инде ул, безнең белән йөри инде шулай. Менә әйтәләр бит әле алма агачыннан ерак төшми дип. Бу инде шул очрак. Карарбыз ансын. Әйе, киләчәк күрсәтер. Менә әлеге лабораторияда катнашу турында да сөйләп үтегез әле. Ул сезгә нәрсәләр бирә? Әлбәттә, бу яңа танышулар бирә, яңа җырлар бирә. Яңа тандемлар, менә теге елны без катнашкач 2 җыр туды. Риздә Гарипова белән
Резда Гарипов белән Гөлназ Газизова без үстек дигән җырны иҗат иттек. Бу әни белән баланың мөнәсәбәтләре турында, бала чак турында менә шундый бик үтемле җыр. Анда әзрәк фольклор да кушылган, бишек җыры да куштык без анда. Һәм менә шул ниндидер нишкәлек бирә дип уйлыйм инде мин. Икенче җыр безнең Илмира Галимова көене, Зөләйха Камалова сүзләр язган иде, Көнбагыш сыры дип атала. Бу да үзенә күрә мини-спектакль җыр булды. Мин аның икесен дә аранжировка яздырып, интернет челтәрләренә куйдым. Тыңлаган кешеләр бар, шаталар, язалар, шалтыратып әйтәләр, бик матур дип. Димәк, нәтиҗәле проект, шулай бит? Бик нәтиҗәле проект, әйе. Менә шулай да һәрбер җырны уңышлы дип әйтеп буламы? Һәрбер җырны да уңышлы дип әйтеп булмыйдыр, чөнки кайберсе менә ул бит җыр күңелдән чыгып язылырга тиеш. Кемнеңдер менә ул җыр ничек әйтергә соң? Кемдер темага кирип җитә алмый һәм теманы раскрывать итә алмый, ача алмый. Шуңа күрә бөтенсе дә уңышлыдыр дип әйтә алмыйм. Һәм бу әле вакытка да бәйледер, шулай бит? Әйе, вакытта да кысан булырга мөмкин. Әйе, бер көн эчендә дә язылырга мөмкин җыр. Шулай да айларда узырга мөмкин. Менә илһам килүдән тора дип уйлыйм. Менә быел кемнәр белән эләктегез? Быел мин композитор Лилия Исхакова һәм шагыйрь Фәнил Гыйләҗев белән эләктем. Безнең бик матур җыр туды, ләкин анда ул җыр өстендә эшлисе бар әле безнең. Менә жанрына килгәндә? Бу жанры татар милләте һәм аның тарихы турында. Менә бит нинди матур тема. Көчле җыр, әйе. Менә Сөмбел, миңа калса, хәзерге мизгелдә безне карап утыручы тамашачылар сезнең башкаруда җыр көтә торганнардыр. Бәлки берәр җырыгызны белә китерсез. Мин якынлашып килүче яңа еллар белән котлап, сезгә Ак җыр дигән җырны җырлап китәсем килә. Рәхмәтегез. Бар дөнья кына, күңелләр шат кына, кыйыла акар, ак уйнап уранда, без икәү урамда, бу ак төн гомерлек бер ядкәр. Яңа ел кичендә, ак карлар эчендә, адаштык, ахры без адаштык. Сихри ай нурында, мәхәббәт турында, иң изге вәгъдәләр алмаштык. Иң изге вәгъдәләр алмаштык. Менә бу ичмасам башкару, менә бу ичмасам тавыш, бик зур рәхмәт, Сөмбел. Шуның белән инде безнең тапшыруыбыз да ахырына якынлашты. Сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Иҗатыгыз якты булсын, бай булсын һәм киләчәктә дә мондый очрашулар булып торсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Сау булышабыз. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.